Hayırlı irte Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Идел Кыямов. Казан энергетика университетында студентларның яңа тулай торагы ачылды. 21 катлы торакка чит шәһәрләрдән һәм илләрдән килеп укырга барлык уңайлыклар бар. Университетта Африка, Көньяк Көнчыгыш Азия, Алжир, Анголадан студентлар белем ала. Торак уку корпуслары белән янәшәдә генә урнашкан. Студентларны бинаны ачуда катнашкан Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Студентлар, беренчедән сезне яңа уку елы башлану белән котлыйм. Икенчедән менә шу матур бина 400-гә якын студент менә монда рәхәтләнеп яшәячәк. Беренчедән Мәскәү министрлыгына зур рәхмәтләр, бу федерал акчаларга эшләнде. Төзүчеләргә рәхмәт. Уку елы башында Татарстанда 5 яңа мәктәп ачылды. Казанның Салават көпере микрорайонында күп профильле лицей эшли башлады. Укучылар һәм ата-аналарның шатлыгын Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та уртаклашты. Тантанадан репортаж. Берем немного азота, сухого льда, добавляем кипятка и вот такой вот классный эффект. Яңа уку йортында күп төрле яңалыклар. 188-нче лицейда интерактив дәресләр укучыларга тагын да күбрәк белем алырга мөмкинлек бирә. Здесь красивые коридоры, красивые кабинеты. Вообще атмосфера очень классная. Монда барысы да яңа. Заманча җиһазландырылган кабинетлар, экологик белем бирүгә аерым игътибар. Установлена гидропонная установка. Биология кабинетында хәтта яшел үләннәр үстерә торган җиһазларга кадәр бар. Бу искиткеч казаныш. Аш-су әзерләү осталыгында камилләштереп була. Урта сыйныф укучылары татлы эчемлекләр әзерли. Ты можешь сам все попробовать, сам все. Бик кызык, барысында үз кулларың белән сынап карарга, уңай хисләр кичерергә була. Бионика лицейндагы беренче тантаналы линейкада Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Менә бу проект 1224 балага дигән проект. Ул иң яхшы проект. Республикада эшләнгән мәктәпләрнең проектларын алсаң, бу иң яхшы проект. Һәм безнең балаларыбыз яхшы шартларда, яхшы укытучылар белән укырга, белем алырга тиешләр. Моның өчен бөтен шартлар бар. Әлбәттә, менә бу Салават күперендә күп кенә мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк. Мәктәп менә килеп чыкты, һәр менә монда матур гына парк. Бүтән мәсьәләләрне дә хәл итербез. Лицейның зур киләчәге бар. Беренче сыйныфка гына да 8 төркем җыелган. Әлегә лицей укучылар белән 60%-ка гына тәэмин ителгән. Бистәнең кызу темплар белән үсүен исәпкә алсак, уку елы барышында аның укучылар белән тулыланачагына бөтенләй шик юк. Фанис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Башкалабызда 11-нче күп профильле лицейда ачылды. Ул 11 дигән исемне йөртә. Заманча уку сыйныфлары, спорт мәйданнары, бассейннар, лабораториялар бар. Тантанада Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Үзләренең мобиль кушымталарыннан файдаланалар. Ул укучыга өстәмә мәгълүмат алырга, укытучылар белән ата-аналарга оператив аралашырга мөмкинлек бирә. Мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен аерым сыйныфлар бар. Алар инклюзив укыту программасы буенча шөгыльләнә. Лицей 1500 укучыга исәпләнгән. Алынган мәктәп, безнең мәктәптә 1501 укучы өчен төзелгән. Монда инде бөтен яктан, инфраструктура ягыннан да, укытучылар ягындан да бөтен әйбер әзерләнгән. Инфраструктурадан карасак, монда 2 бассейн бар, зур, матур ресторан, актовый зал, лабораториялар, укытучылар эше өчен бөтен условиялар әзерләнгән. Һәм дә инде укытучыларны карасак, алар бөтенесе профессиональ яктан югары дәрәҗәдә, алар бөтен балаларны көтеп алган. 2021 елда Татарстан бюджетыннан субсидия формасында берілә торган грантларга республика конкурсы йомгаклары ел азагына кадәр билгеле була. Конкурсның һәр юнәлеше буенча экспертлар билгеләнде, барлык гаризалар да формалаштырып бетерелгән. Алар эксперт комиссиясе аша узарга тиеш. Конкурсны уздыруга республика бюджетыннан 35 миллион сум акча бирелгән. Ул гражданлык җәмгыяте институтларын үстерү һәм тормыш сыйфатын арттыру өчен шартлар тудыру юнәлешләре буенча үткәрелә.
Быйыл Татарша диктант акциясы 3 көн дәвамында 10, 11 һәм 12 сентябрьдә була. Бөтен дөнья Татар конгрессы хәбәр иткәнчә, Татарстан һәм Башкортстаннан катнашучыларга диктант язу өчен төп көн 10 сентябрь, Россия Федерациясенең башка төбәкләре өчен 11 сентябрь, чит илләр өчен 12 сентябрь билгеләнгән. Татарстаннан катнашучылар диктантны Гомәр Бәширов әсәрләреннән алынган 2 өзек, Россия төбәкләрендә Ибраһим Сәләхов әсәрләреннән алынган өзек буенча яза. Диктантны турыдан-туры клавиатурадан язу мөмкинлеге дә оештырыла. Улар хакында бүген Казанда матбугат конференциясендә сөйләшү була. Татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле сөйләүчеләрнең татар сүзе бәйгесенә гаризалар кабул ителә. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе Инстаграмдагы сәхифәсендә хәбәр иткәнчә, 1 сентябрьдән 1 декабрьгә кадәр филармониянең электрон адресына яки WhatsApp номерына видеоязма җибәрергә, гариза формасын тутырырга кирәк. Бәйге шигырь, мәсәл, проза, шигъри гаилә, автор башкаручы, профессионал номинацияләрендә була. Нәтиҗәләр 22 елның 21 февралендә Халыкара туган тел көнендә филармониядә гала концертта игълан ителә. Конкурсны Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдим итә. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе оештыра. Казанда 2022 елда узарга тиешле махсус кышкы олимпиаданы 2023 елга күчерделәр. Ярышларда үсеш ягыннан үзенчәлекле булган яшь спортчылар катнаша. Илебез спорты тарихында беренче тапкыр мондый ярышларны Казан кабул итәргә тиеш иде. Башкалабыз 2022 елның гыйнварында махсус кышкы олимпиадага 1900-гә якын атлетның килүенә әзерләнде. Пандемия сәбәпле күп кенә илләр делегацияләре үз спортчыларының сәламәтлеге өчен курыкты. Special Olympics һәм Олимпиаданың оештыру комитеты вәкилләре арасында даими сөйләшүләр алып барылды. Нәтиҗәдә ярышларны 1 елга кичектереп торырга килештеләр. Татарстан яңалыкларын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Әңгәмәне журналист Миңназим Сәфәров алып бара. Ассаламу алейкум, хәзрәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Казанга нинди юллар алып килде дип сорамыйм, чөнки татар кешесен бөтен юлларда Казанга алып килә. Әлбәттә. Казан бит ул безнең һәрбер татар өчен ул бер мәдәни кыйбла. Без бит Казанга килдек дисәк тә, Казанга без кайтабыз. Менә ата-ананың йорты төп йортка кайткан кебек, Казан һәрбер татар өчен безнең йөрәк түрендә. Һәм дә Аллаһка шөкер шулай туры килде. Һәм дә республика көннә дә туры килде, Аллаһка шөкер. Һәм дә күңелле белән файдаланы бергә кушкан дигән кебек, малаемны да Казан дәүләт университетына, федераль университетына укырга алып килдек, урнаштырдык, Аллаһка шөкер. Үзебез дә Казанда еш йөрибез, Аллаһка шөкер. Казанда укыдык, дәүләт университетына, Татфакта, Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укыдым. Хәзер инде Россия Ислам университетында белем алабыз, 4-нче курста. Хәзрәт, менә сез үзегез укыгансыз, шул дәүләт университетында белем алгансыз. Хәзер улыгызны алып килдегез. Сызрында да, Самарда да, ул тирәдәге шәһәрләрдә дә уку йортлары бар бит. Менә Казанга килүегезнең төп сәбәбе нәрсәдә? Казан бит инде ул бит алдынгы шәһәр. Ул бит инде теге урыс әйтмешә 3-нче нитендә. Башкала. Башкала дип әйтәләр бит инде. Ул Казан бит татарныкы гына түгел. Бөтен Идел буена үзәк ул. Икътисади үзәк дип әйтер идем. Чөнки монда тартыла бөтен халык, татар гына түгел. Менә мин дус иптәшләрем дә беләм. Башка милләт халыклары, бик байлар, монда фатирлар алалар, балаларын монда укырга ибәрәләр. Һәм Мәскәүдән ким түгел. Мәскәүгә баручылар, Казанга килүчеләр күбрәк, хәтта укырга. Үзегез Сызрында ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Яңа мәчет җиткергәнсез дип ишеткән идек. Җиткереп бетмәдек инде, әлбәттә. Җиткереп ятабыз инде. Сызрында 16 мең мөселман, аның бер 10 меңгә якыны татар, Аллаһка шөкер, 4 мәхәллә. Хәзер зур җәмгыять мәчет салып киләбез, Аллаһка шөкер. Аның түбәсен инде гөмбәзен каплау эшләре бара. Аллаһка шөкер. Татарстаныбыздан да тагын искә аласым килә, Татарстаныбызга рәхмәт. Татарстанда ярдәм итте, зур күләмдә. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, Татарстан читтә торган татарларны да игътибарсыз калдырмый. Дип булсам башка ярдәмләр булса, Татарстан Сабан туйларга Татарстаннан Чүпрәле районыннан килеп оештыралар, зур ярдәм итәләр. Сабан туйларын дәрәҗәләр бик зур күтәрделәр. Башка милләт халкында без инде үзебезнең һәм дә башка, чөнки шундый бик дәрәҗәле рәвештә Сабан туйлар үтә.
Хәзрәт, дингә килү һәркемнең үз юлы бар дингә килүдә. Менә сез нинди юлдан килдегез, нинди сукмактан килдегез дингә? Сез бит белүемчә сезнең һөнәрегез дөньяви һөнәр, филолог. Мин баштан бит хезмәткә армиягда хезмәткә хәтле бухгалтер, хисапчы белеме алдым техникумда. Армиядан кайткач, Аллаһның бер хикмәте белән Галха хәзрәт Саматовның ул вакытта китаплары юк иде. Хәзер Аллаһка шөкер, китап тулы, дини китап, сайлау, рәхәтләнеп. Бу 90-нчы ел. 90-нчы ел исән вакытта бер кичкенә генә китапчыл кул белән язган, гарәп хәрефне өйрәтә торган шул китаптан алып өйрәнергә тотындым. Шуннан үземне исем яздым, кызык сүз язып өйрәнергә тотындым да, әлхәмдүлилләh. Бабайлар күрделәр дә, ул бабайлар, әйдә егет мәдрәсәгә, Уфага. Менә шул Уфага мәдрәсәгә юл тоттык 90-нчы елда. Анда ел ярым укыдык, әлхәмдүлилләh. Аннан Төркиядә ел ярым. Монда Казан дәүләт университетына инде 95-нче елда минем Самарда Равил Абзый Яһудин мәрхүм, урыны мактап булсын. Аны күп халык таный, беләләр аны. Безнең якта ул минем да тәкъдим итте. Монда укырга барырга килеп, менә Татар дәүләт университетында татфакта укыдым. Соңыннан менә 14-16 елларда Мөхәммәдәдә укып чыктык, Аллаһка шөкер. Хәзер Россия Ислам университетында инде кабатландык инде дә, менә шул. Шулай дин юлына үзеннән үзе бирде. Чөнки минем бит авылым Гали авылы. Дамлык Гали авылы. Безнең авылда сугыш чорларында да, сугыш вакытында да 5 намазга азан тукталмады. Бездә мәчетләр сакланган авыл, динле авыл. Шуңа без үзеннән үзе инде ул мәхит. Күңелдә утырган хис була инде. Алхамдулилlah. Милләттәшләр арасында менә үзең Казанда сизелә, яшәрү сизелә. Мәчетләргә җүшләр арасында сез үзегез сизәсезме, яшьләр тартыламы? Тартыла, яшьләр тартыла. Һәм дә яшьләр ниндиләр менә яңа шундый 25-30 яшьлек менә тормышка баскан, тормышка үз мөнәсәбәтләре булган кешеләр. Әзгән акылга утырган, тормышка баскан кешеләр һәм дә мәчеткә килә башлады. Безнең татар халкы нинди дисәм инде. Орта Азия халкы яшьләре дә ниләр дә алар башкачарак, әлбәттә, алар күп йөриләр. Әлхәмдулилlah, менә безнең шәһәрдә, безнең мәхәлләдә, менә Җәмигъ мәчетендә 120 кеше җыелса, аның 40-45% татарлар тәшкил итә инде. Мин вәгазьләрне баштан татарча сөйлим, бер 10-15 минут, аннан урысчага тәрҗемә кылам. Барсы да канәгать. Татары да, татарча аңламаган да, әлхәмдулилlah. Ләкин татарчаны югалтмыйбыз мәчеттә. Читтә торсак, урыс шәһәрләрендә торсак та, татарчадагы татарча алып барабыз, татарча вәгазьләрне, эшләрне татарча. Чөнки татарлар, кай карасагыз да татарлар оештыра. Мәхәллә, татарлар бөтен авырлыкны күтәрә, татарлар мәчетләр салалар. Әлбәттә, башка халыклар белән бергә булса да, һәм җитәклиләр татарлар. Чөнки татарлар кай булсак да, без үзебезне шул ни тотарга тиеш. Амин, шулай булсын, алга таба да эшегездә уңышлар, юлдаш булсын. Рәхмәт, ихлас җавапларыгыз өчен, исәнлектә күрешергә насыйп булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Без сезнең белән саубуллашабыз. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.